Mahmudov Yusuf, 3-нче класста укыйм. Бикә Рәхимова, шук болытларга батыр җил, якты кояш. Шуклана тулган күк йөзәр, болыт рәсемнәре белән күтәргән болытларга төрле исемнәр бирәм. Үзләре бит белән алганны шук хәдисне шалып аткан ай болыт, кинәт булды тай болыт. Төбенә дә сикерә, йөзеп китте су керә. Болыт ярга чыгада, алсу нурга чылана. Килеп чыкты ул болыт, җылды җиттеш болыт. Мәргән болыт, күк болыт, җирдә эш күп болыт. Мырга болыт ярышым, тай белене шыры, уклары, яңгыр нуры тырырлы яшырмышып. Алыштанмы алыштан, салыштанмы салыштан, ердәне кырыштырдылар, аннары билләштеләр. Хәси булны нур болыт, тау кадерле зур болыт, ташлары алыштыра, күзләре камыштыра. Күңне каплый дигәнне, әллә кайда килгәндә, әсеп куйды батыр җил, булсам да көчле ил. Тордылар бетерделәр, әллә кая китерләр, әкияттә болытлар, шак-шак кына катырлар. Нур белән урап, яктыра зур кояш чыкты ялтырап.